Эфирден алқар вақты студияда Алсын Нұриева исәнмісіз. Бүгінгі шарылышының төп темалары. Россия күні. Қолабызда хизмет, жемғаяттегі тотулық һәм рухи оңарышыны гәүдәләндіруші бейрәмні білгілі бүттілер. Бүгін бириде олар үшін концерт тамашам, мындан тыш түрлі ұстаханалар һәм әлбәттә инде иң мөһим процесс Россия гражданины паспорттан тапшыру тантанасы әзерленді. 3 көн урманда яшәделәр. Татнефть компаниясының яшь хезмәткәрләре өчен экологик туристлар фестивале узды. Готовились, да, физические упражнения, то есть бег каждый день, то есть какие-то физические нагрузки организм подготавливали. Өлкәннәрне искә алу, хезмәт ветеранын юбилейы белән кутладылар. Юбилеем, рәхмәт бик зур. От имени руководства, от Татнефти. С праздником вас! Спасибо. 12 июньдә илебез халкы төп дәүләт бәйрәме Россия көнен билгеләп үтте. Әлеге көннең тарихы 1990 елга барып тоташа. 12 июньдә РСФСРның халык депутатлары 1-нче съездында Россия Федерациясының дәүләт суверенитеты турында декларация кабул ителә. Безнең илебез 175 милләтнең ватаны. Безнең кешебез бердәмлек һәм татулыкта. Календар битләрендә ял көне буларак теркәлгән бу көнне әлмәтлеләр дә бәйрәм итте. Бу хакта тулырак Рәдифә Нугманова сөйли. Россия көне уңайыннан киләчәгебезнең өмөтен тәшкил иткән әлмәт яшьләре колабызның яшьләр үзәге каршындагы мәйданга җыелды. Бүген биредә алар өчен концерт тамаша, моннан тыш төрле остаханалар һәм әлбәттә инде иң мөһим процесс Россия гражданины паспорттан тапшыру тантанасы әзерләнде. Добрый день, дорогие друзья. Россия гражданины документын тапшыру тантанасы район башлыгы Тимур Нугманов катнашында узды. Ул бәйрәмгә җыелган яшьләргә изге теләкләрен җиткерде, туган илгә файдалы шәхес булуларын теләде. Друзья, поддержим аплодисментами. Человек получает свой первый паспорт. Тантаналы шартларда паспорт алучы 40 яшь үсмернең берсе Әмир Салахов. Егет бирегә әнисе Айгөл һәм сеңлесе Аделя белән килгән. Беренче номерлы лицей укучысы бу тантананы тәэсирле булып истә калачак ди. Это как бы такая уже ответственность, то, что у тебя есть уже второй документ спустя 14 лет. Горурланабыз инде, беренче документын алды. Шундый матур бәйрәм көндә. Шуңа рәхмәт әйтәсебез килә. Бу көнне яшьләр үзәге каршындагы мәйданда төрле остаханалар эшләде. Аларда илебез һәм республикабыз символын гәүдәләндергән сувенирлар ясарга була иде. Әлбәттә, алдынгылар хәрәкәтеннән флешмоб та оештырылды. Бу иҗтимагый хәрәкәт яшүсмерләр һәм яшьләрне төрле юнәлештә берләштерә. Движение первых именно на сайте порядка. Әлмәт районында гына да алдынгылар хәрәкәтендә 8 меңләп яшүсмер теркәлгән. Бездә үзебезнең чаралардан тыш республика һәм федерация дәрәҗәсендә дә күп санлы очрашулар уза. Альметьевска не только наши муниципальные мероприятия, но также и республиканские и федерального уровня. Традиция буенча бу көнне велосипедларда Россия әлемен күтәреп урамда әйләнде. Яшьләрнең эстафетасын өлкән буын күтәреп алып, лаеклы дәвам итте. Аларның мәдәният һәм ял паркында оештырылган флешмобы ватанга мәхәббәт белән суарылган иде. Киләсе елга безнең илебез халкы бөек ватан сугышында җиңүгә 80 ел тулуны билгеләп үтәчәк. Бу уңайдан бүген Россия көнендә колабызның ял паркында хөрмәтле ветераннарыбыз һәм пенсионерларыбыз флешмоб та игълан итте. Шушы флешмоб белән әлеге мөһим һәм күркәм датага алар әзерлекнең башлангычына старт бирде.
Әгәр дә бөек ватан сугышында һәлак булучыларның һәрберен 1 минут тынлык белән искә алсаң, кешелек дөньясы 50 ел дәшмәс иде. Шаһит киткән ватандашларны сафка бастырып, мәйданнан уздырсаң, ул каһарманнар колоннасы 20 тәүлек буе атлар иде, ди флешмобны оештыручылар. Мы все дети участников Великой Отечественной войны. Без барыбыз да бөек ватан сугышы каһарманнарының балалары. Күпләребездә әти-әниләребез, әби-бабайларыбызның истәлекләре саклана. Бу чарага да кайберләребез үз якыннарының рәсемнәре белән чыкты. У кого эти данные есть, вот портреты они сделали, и вот с этими портретами вышли сегодня на представление. Катнашучылар арасында Талия ханым Вәлиева. Аның өчен бу чара әтисе Хаким Җиһанкировның истәлеген тарихка кертеп калдыру. 1940 елдан хәрби хезмәткә алынган әтисе сугышта беренче көннән үк катнаша. Танкист егет әсирлеккә эләгә. Бәхеткә исән кала. Сугыштан кайткач та бораулаучы булып нефть тармагында 43 ел хезмәт итә. Мин килдем бүгенге чарага әтиемнең рухын шатландырырга дип. Ул сугышта катнашкан. Сугыштан соң 43 ел нефтяниклар оешмасында эшләгән. Яшәү 93 яшькә хәтле яшәде. Бик акыллы, безне тәртипкә өйрәтте. Кыска гына чара барышында 79 еллык җиңүле тарихтан тыш аңа кадәр булган югалтуларны да барладылар. Бүген илебез сагында торучы хәрбиләрне дә искә төшерделәр. Рәдифә Нугманова, Илдар Гыймаев, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Россия көнен Әлмәт спортчылары да бәйрәм итте. Мисал өчен, Түбән Мактаманың Дивон спорт мәктәбендә шөгыльләнүче малайлар мини-футбол турнирында очрашты. Түбән Мактамада урнашкан Дивон спорт мәктәбе гандбол, баскетбол, волейбол һәм бадминтон буенча булачак чемпионнарны әзерләсә дә, мини-футбол бу шөгыльләрнең төп өлеше булып тора. Чөнки нәкъ менә әлеге спорт төрендә балалар берләшә, дуслаша һәм үзен ныграк хис итә, ди оештыручылар. Нәми спортчыларның бүгенге тырышлыгы иртәгәнең зур нәтиҗәләренә нигез ди тренерлар. Шуңа күрә мондый ярышлар биредә еш уза. Они как бы занимаются и занимают призовые места. Не только в городе. Алар шөгыльләнәләр, призлы урыннар яулыйлар. Республикада гына түгел, Россиягә дә чыгалар. Әле генә Самара өлкәсенә барып кайттык. Безнең 2010 елгы егетләр Татарстанның гамәлдәге чемпионнары булды. Те дети, которые занимаются у нас еще мини-футболом, у нас они являются действующими чемпионами Республики Татарстан. Это 2010 год рождения. Балаларның спортчы булуы түгел, спорт белән ныгып үсүе мөһим ди әти-әниләр. Заһитовлар гаиләсенең биредә уллары Адель шөгыльләнә. Көрәшче әти белән футбол сөюче әнидән туган бала шактый уңышларга ирешкән. Бик күп тапкыр инде ул соревнованияларда лучший игрок кубогын алды. Әлмәттә, Самарада да уйнады. Октябрьскийларда, ну, әйтәсе килә инде республикада һәрбер соревнованияларда катнаша инде. Уенның максаты дуслыкны ныгыту булды. Шуңа күрә азакта җиңелүчеләр булмады. Егетләр вакытларын файдалы уздырып, һәрбере туңдырма белән сыйлана алды. Рәдифә Нугманова, Илдар Гыймаев, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Спорт темасына. Татнефть компаниясының еш хезмәткәрләре өчен җәй экологик туристлар фестиваленнән башланды. Анда теләге булган һәр хезмәткәр катнаша алды. 21-нче тапкыр узучы әлеге чара Әлмәт районы Туктар авылы территориясендә үтте. 3 көн дәвамында Татнефть компаниясының төрле бүлекчәләреннән 32 командадан торган хезмәткәрләр палаткалы шәһәрчектә яшәде һәм спорт туристлык ярышларында катнашты. Экотур фестиваленең иң кызык һәм шул ук вакытта авыр өлеше урман сугмаклары, киртәләрне үтү һәм елганы узу булды. Этапы
довольно-таки сложные были, особенно спуск и подъем. Очень было тяжело. Этаплар шактый катлаулы иде, бигрәк тә төшү һәм күтәрелү бик авыр булды. Ләкин без команда тырышлыгы белән һәр сынауны да җиңеп чыктык. Кызык, киләчәккә яхшы тәҗрибә. 12нче елда биредә чемпион булган идек. Быел да беренчелеккә омтылабыз. Становились чемпионами. Попробуем в этом году также сделать. Кызыклы һәм актив программа Татнефть төркеме һәм сервис идарәче компанияләре яшь хезмәткәрләреннән кыюлык һәм бердәм команда булуын таләп итте. Во-первых, это отдых. Беренчедән бу ял, кешеләр көн күреш, эш ыгы-зыгыдан ял итә. Биредә алар берләшәләр. Бик күп яңа танышу, бу тагын бер тапкыр зур плюс. Бер-берең белән аралашу киләчәктә бик ярдәм итә. Да, и объединяются. Очень много новых знакомств. Еще раз тоже большой плюс. Много людей узнаешь, и дальше даже в карьерном росте. И как-то между собой, когда общаешься, это очень способствует в дальнейшем. Соңгы 3 елда җиңүче исеменә төрле командалар лаек була. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, көчле командалар күп һәм кайсысы иң яхшысы булачак икәнен алдан әйтеп булмый. Ләкин яңгыр коеп торганда быелгы ярышу командаларны үзара берләштерде. Интересная деталь, вот такая погода, как сегодня. Кызыклы хәл, бу фестиваль мондый начар һава торышы белән барлык катнашучыларның исендә калыр дип уйлыйм. Ләкин бу өстәмә сынауда ныклык, дуслык сынавы, үзара ярдәмләшү. На дружбу, на взаимовыручку. Ял көннәрен палаткалы лагерда үткәрергә килгән һәркем кыр кухнясыннан ләззәт ала һәм табигать рухын туя алды. Кабатланмас атмосфера өчен катнашучылар, оештыручыларга рәхмәтле. Для меня первый раз этот турслет. Первый раз посещаю такое мероприятие. Для меня это в новинку. Бу минем беренче турслет. Мондый чара минем өчен яңалык. Бик күңелле, команда рухы сизелә. Бер-беребезгә ярдәм итәбез. Бик күңелле һәм рәхәт. Көн саен йөгердек, физик күнегүләр аша организмны әзерләдек. Готовились, да. Физические упражнения, то есть бег каждый день, то есть какие-то физические нагрузки организм подготавливали. Хезмәткәрләр арасында турслетлар үткәрү Татнефть компаниясенең күркәм традицияләренең берсе. Елдан-ел ул ныгый туризмны сәламәт яшәү рәвешен һәм экологияны популярлаштыра. Лина Хәсәншин, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәтсел компаниясе. Өлкәннәрне искә алып юбилейларын билгеләп үтү Әлмәт җирлегендә күптәннән матур бер гадәткә әйләнде. Кан кыйгыш сугыш чоры баласы күпне күргән, авырлыкларга түзә алган, бернигә дә карамастан профессия алып, гаилә корып, бала үстергән ханым Анна Заикинага бүген 90 яшь тулды. Юбилейлы туган көнендә ие тулы кунак. Шуларның арасында безнең төшерү төркемебез дә булып кайтты. Алсу Әхмәтҗанова дәвам итә. С юбилеем. Желаю вам крепкого здоровья, душевного покоя, хорошего самочувствия. Анна Васильевна 37 ел гомерен нефть өлкәсендә техник булып эшләүгә багышлаган кеше. Изге теләкләрен җиткерергә эш урыныннан, территориаль иҗтимагый үзидарәсеннән кунаклар килде. Алар юбилярны ихластан тәбрикләп, изге теләкләрен җиткерделәр, күчтәнәшләре белән сөендерделәр. С юбилеем, рәхмәт бик зур. От имени руководства, от Татнефти, с праздником вас! Тормыш Анна Заикинны 7 яшеннән үк сыный башлаган. Әтиләре сугышның беренче көненнән үк фронтка китә. Шуңа кыз балага иртә үсеп җитеп, әнисенә ярдәмче булырга туры килә. Әтиләреннән бары тик бер хат кына килеп җитешә. Ул югалган сугышчылар исемлегенә керә. 7 яшьлек баланың хәтерендә әтисенең фотосурәте генә кала. Отец пришел раненый, свалил на спор. Әти хәрби әзерлек курсларыннан яраланып кайтты. Сәламәтлеген бераз ныгыткач, үзе теләп кире сугышка китте. Шунда үлеп калды әти. Безгә бер генә хаты килеп иреште. Отправил свое здоровье, был на броне, все равно пошел добровольно. И погиб там без вести, не воевавший. Из Москвы сразу на фронте погиб. Одно письмо было только от него, больше не было. Яшен яшәгән, ашын ашаган өлкәннәрнең күңелләрен күрү өчен күптә кирәкми шул. Яшьләнгән күзләре белән сүз саен рәхмәт белдерә хезмәт ветераны. Приятно, конечно, очень приятно. Не ожидала я, спасибо. Мин көтмәгәндә идем шушы хәтле кунак телевидение килдер дип. Бик рәхәт булды күңелгә. Исәнлек, саулык телим һәр барчагызга. Господи, за вашу благую работу. Бүген Анна Заикина кызы Светлана белән Әлмәттә яши. Бер оныгы, 3 оныкчыгы үсеп килә. Шуларның үскәнен күреп, үз акылында булу, үз аягында йөрү, шушыдыр бәхет.
Алса Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Балалар көне уңайыннан июнь башыннан ук Луч телекомпаниясының ВКонтакте социаль челтәрендә «Минем балам иң яхшысы» дип исемләнгән фото бәйге булып узды. Бүген җиңүчеләрне бүләкләү тантанасында барлык катнашучылар безнең иганәчеләрдән бүләкләр ала алды. Тулырак алдагы минутларда. Сегодня в нашей студии я рада приветствовать дорогих родителей, а также самых лучших детей. Җәй башында дөньяның барлык илләрендә диярлек халыкара балаларны яклау көне билгеләп үтелә. Бу балалар өчен иң шатлыклы бәйрәмнәрнең берсе генә түгел, ә олыларга балаларны кайгырту, яклау кирәклеген һәм нәкъ менә без, олылар, алар өчен җаваплы булуын искә төшерү көне дә. Шул уңайдан безнең телекомпания балаларның якты мизгелләрен чагылдырган фотолар бәйгесе үткәрде. Кызу көрәштән соң тавыш бирүдә иң күбесен Алина Хәмитова җыйды. Для вашей семьи. Как правило, в конкурсе всегда есть победитель. Бәйгедә һәр вакыт отучылар була. Безнең бәйгедә дә ул бар. Алина исемле кызны чын күңелдән котлыйбыз. Ул иң күп тавыш җыйды. Шуңа күрә аңа өстәмә безнең партнер домашняя коллекция кибетеннән супер приз булачак. Алина, тагын бер кат тәбриклибез сине. Безнең бәйгеләрдә күбрәк катнаш. Принимай побольше участия в наших конкурсах. Ты большая молодец. Барлык катнашучыларга фотоконкурс спонсорларыннан бүләкләр бирелде. Бу косметика, кием, аксессуар, аяк киеме һәм башка төркемдәге товарлар өчен онлайн кибет. Шәһәр күлендә үзәк пляжда урнашкан катамараннар прокаты һәм домашняя коллекция кибете. Без гаиләдә 3 бала, безнең әти иң матур фотографиялар сайлап алды һәм конкурста участвовать итте. Безгә ошо бүләкләр бирделәр. Монда конкурсларда җиңгән юк иде. Ләкин бүген үземне санап карадым. Бүген бигә әйбәт бүләкләр бирделәр, оештыручыларга рәхмәт. Безнең социаль челтәрләрдә даими төрле бәйгеләр уздырылып бара. Шулай гаилә көне уңаеннан уздырыласы бәйге 8 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Әлмәтнең алтын тавышы бәйгесенә гаризаны 21 июньгә кадәр җибәрергә мөмкин. Катнашмый калмагыз. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сетинская сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.